Bizning prezidentimiz bir матур сүз әйтте, халал лайфстайл, халал тормыш рәвеше булырга тиеш дип әйткән. Шул нисбәттән без бу өлкәдә юнәлештә эшлибез. Аллаһка шөкер җиде сәүдә үзәгендә мәчетләр ачылды. Иншалла тагын 3 урын калды. Иншалла аларда да булачак. Халал лайфстайл ул мәчетләр генә түгел. Мәктәпләр дә безгә кирәк, аннан соң мәчетләребез дә булырга тиеш, халал кафелар һәм башкалар. Шуңа күрә бу уртак вазифабыз, иншалла бергәләшеп без аны башкарырбыз дип өметләнәбез. Камил хәзрәт, әйттегез, моны халык сорау гына түгел, шушы сәүдә үзәкләрендә эшләүчеләрдә. Әлбәттә, халык читтән килә торган халыкка гына түгел, монда эшләүчеләргә дә ул бик мөһим. Чөнки мәгълүм булганча былтыр да без ачтырган идек башка урыннарда. Безгә бик күп хатлар, мөрәҗәгатьләр килде, бик рәхмәтләр укыдылар. Күбрәк рәхмәтләр кем әйтә? Эшләүчеләр дип рәхмәт дип әйтәләр. Biz inşallah bütün Tatarstan'da Сәүдә үзәге açabız. Bu Müslüman namaz bölmesin. Allah birse Kazanda bu şeydenşisi inşallah tağın iş 4 Kazanda açabız. İş 4 nabirniçhilni inşallah kelgen ayda açabız Nижнекамскида Рамус Мол Альмитиск. لا إله إلا الله. Cismin yok, tüsün yok, sıfatların yok.